Достым, сен білесіңме? Тавышсыз хәрефләр бар. Әйе, алар сүзләрне нечкәртәләр, яки инде ижекне айырып торалар, яки киресенчә, сүзләрне калынайталар. Яле, әйтеп карыйк, күңелле әлифба дәресен тавышсыз хәрефләрне өйрәнүгә багышлыйк. Гөлфия апа белән кабатла. Кагаз, шагыйрь, сәгать, табигать. Бу гарәп теленнән кергән сүзләр. Алар нечкә ишетелсен өчен нечкәлек билгесе кирәк. Көньяк, төньяк сүзләрендә дә нечкәлек билгесе бар. Менә син урама чыккач игътибар ит. Әгәр дә җил көньяктан иссә, димәк көн җылы була. Төньяктан иссә, көн салкын була. Бу сүзләрдә нечкәлек билгесе ижекне айырып тора. Нечкәлек билгесе кайда син? Әнә ул. Үзе шундый кечкенә һәм нечкә. Нечкәлек билгесенең дусты бар әле. Ул айырылып торыйм дип, кәләпүш киеп куйган. Сәлем, катылык билгесе. Сәлем, нечкәлек билгесе. Алар бүген безнең ярдәмчеләр. Бу катылык билгесе. Ул Q, G хәрефләрен калын итеп укырга булыша. Мәсәлән, игълан. Шулай ук тартыкларны айырып укырга ярдәм итә. Ашъяулык. Кулъязма. Кулъяулык. Әйдә хәзер җыр тыңлап алыйк. Аннары бу ике нәни дусны тавышсыз хәрефләрне язып карарбыз. Ноябрь Кыш бабайның туган көне икән. Вай! Әле үзе дә килә инде. Әйдә тизрәк җылыныйк, кулларны җылытыйк, язуга күчәбез. Әйдә әле, бу ике нәни дусны язып карыйк. Иң беренче нечкәлек билгесе. Бер сызык аска таба төшәбез. Шуннан соң ярым түгәрәк кенә кичкенә генә ыргак ясап куябыз аңа. Менә шулай. Инде язма хәреф әз генә түгәрәк. Әйдә шулай ук өстән төшәбез һәм шушы ярым түгәрәкне түгәрәкләп куябыз. Менә шулай. Каялы безнең кәләпүшле дус, катылык билгесе сәлем. Әйдә син дә язып карыйк әле. Аның кәләпүшен ясыйбыз, бер кичкенә генә сызык сызабыз, аска таба төшәбез, шуннан соң ярым түгәрәк ясап куябыз. Әйдә инде язма хәрефне карыйк. Кара әле, кәләпүшен ничек матур итеп кигән. Бер кичкенә генә ыргакны өскә күтәрәбез. Аннан аска төшереп куябыз. Аннан зуррак сызык сызабыз һәм ярым түгәрәк ясап куябыз. Килеп чыктымы, дустым?
Менә шундый алар, үзләре тавышсыз, нәни генә безнең ярдәмчеләр. Әфәрин, дустым, булдырасың. Сиңа кызыклы мәгълүмат әйтим әле. 1 елда 12 ай бар. Аларның 7-сендә нечкәлек билгесе яши. Син Казанда Миллениум күперен күргәнсеңдер. Аның исеме 1000 еллык дигәнне аңлата. Бу сүздә катылык билгесе бар. Үзе хәреф, үзе түгел, ә хәрефне йомшарта. Нечкәлек кирәк чагында абруе бик еш арта. Үзе хәреф, үзе түгел, бу катылык билгесе. Ул һәр вакыт эшләп йөри. Нечкәлекнең киресен. Дустым, бу сүзләрне, тавышсыз хәрефләрне онытма. Сөйләмең сәнгатьле, итагатьле булсын. Сау бул, күрешербез. Хәзер сине ашыйм. Мин куркам, мин тәмле түгел. Кайсым әти, үзе әйткәнде документ алып батышырам, үзе һаман юк. Анда сиңа роль калмаган. Шуңа күрә мин сине ашыйм. Аксым шулаймыни? Bismillahirrahmanirrahim. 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 Әти! Kızım, sen şunday мәгънәле сүзләр әйттең. Әти, үзең өйрәттең бит. Хәзер эшне башлаганда әйтәсең бисмилла. Әйе, кызым, бу безнең изге китабыбыз Коръәндәге иң мәгънәле сүзләрнең берсе. İşlisin. Әти, син нигә төн үрәккә әйләндең? Oh, kızım. Spektaкльдән кайтып бара идем. Кинәт кенә башым әйләнеп китте, тамакларым кибеп бетте. Нәрсә диләр әле алар үзләре? Син безне өйрәтмәсәң ди, без сине үрәккә әйләндерәбез ди. Мин аларны үзләрен танымадым. Әти, тагын үрәкләр килделәр. Корыкма, мин сине бер кемгә дә бирмим. Корыкма, кызым, корыкма. Китегез дим, китегез. Нәрсә кирәк сезгә? Китегез моннан ди. Безне берсегә танымый. Безне берсегә гарифкә дә санамый. Әти, без бит харфын инде өйрәндек. Абыларны сәсләп йөри. Без үрәкләр түгел. Biz katılık bilen nişkelik bilgileri. Anladım. Mini ürəkə eğlendirişlər də sizdir eləyimi? Nişkelik bilen katılık bilgisi. Biz. Әти, min şundi bilgiyə сүзләрне белмим. Hazır öyrətirmin kızım. Менә kızım, tınla. Hazır anlatam. Məsələn, yemli, künyak, spektakl degan сүзләрдә nişkelik bilgisi var. Әти, юк бит, син әйтмәдең. Nişkelik bilgisi deyip mi? Әти. Әйтмәсәм дә кызым, ул шулай хәреф булып санала. Аны менә сүзләрне укыганда nişkelik bilgisi, хәзер катылык bilgisi дип әйтеп торасы түгел. Ничек әйтәсең ул билгене? Тавышны нечкәртепме? Юк инде, алай түгел. Хәзер мин сиңа тагы бер тапкыр аңлатам. Син дусларың белән, YouTube'дагы дусларың белән кабатларсың, яме? Ярар. Ямле. Мәсьәлә. Көньяк. Спектакль. Менә дөрес әйттең. Мәсәлән, катылык билгесе хәзер син булган сүзләрне әйтәм. Коръән. Менә син мәгънәле сүзне әйттең бит. Мәгънәле дигәндә дә катылык билгесе бар. Мәгънә, съемка. Коръәнне әйтеп кара әле. Дөрес, афәрин. Ура!
біләләр икән бит. Әйе, біз сізні таныдық. Ләкин сіз барбір сәйір. Сізні әйтіп болмай. Сүзләрне язганда безне төшереп калдырмагыз. Аңладыңмы? Юкка борчыласыз. Аның каравы сез бик кирәкле. Сездән башка сүзләрне дөрес язып булмас иде. Кызлар, малайлар, дуслар, хәрефләрне өйрәнегез. Безнең каналга язылыгыз һәм